Аларның җырлары шишмә шелтрәвенә тиң, моңнары һәр кемнең күңелен били, әмма күпчелек тамашачы аларны белми. Нурлат телевидениесендә яңа проект. Һәр җомгада яңа исемнәр, яңа талантлар. Халык күңелен яулаган җирле үзешчәннәр турында таныш булыгыз проектында. Карамыйча калмагыз. Хәерле кичләр белән сезне хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, исәнмесез? Эфирда таныш булыгыз тапшыруы. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы Чулпан участок хастаханәсенең баш табибы Дилбәр Фәрит кызы Шәяхмәтова. Дилбәр ханымның моңлы итеп җырлавын тамашачыбыз белгәне, күргәне бар инде. Бүгенге көндә без аны сезнең белән якынрак таныштырырга ниятләдек. Хәерле кичләр белән сезне, Дилбәр ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Дилбәр ханым, менә үзегез белән якынрак таныштырыгыз әле безне һәм тамашачыларны. Мен үзем тушым белән элеккеге Арча, хәзерге Әднә районының Күлекиме авылыннан 83-89 елларда Казан медицина институтын тәмамлагач, ирем белән Нурлат районы Чулпан авылына эшләргә кайттык. Бу 89 елның 27 декабрь көне иде. Менә шуннан бирле без Чулпан авылында эшлибез, яшибез, балалар үстерәбез. Менә сәнгать белән кызыксынуыгыз, сәхнә белән кызыксынуыгыз кайчан башланды сезнең? Сәнгать белән кызыксыну инде минем ул бала чактан. Минем әнием Динә, Амтулла кызы Динә, медицина хезмәткәре иде, медсестра булып эшләде бик күп еллар. Ул инде 22 ел элек вафат булган кеше инде. Бик җырлый ята иде, җырлый, тавышы бик моңлы иде. Әнинең моңын ишетеп вакытта инде Әлфия Узалова, Илхам Шакиров, Флора Слеймановаларның бик популяр вакытлары иде, аларның җырларын тыңлап үстем инде. Анан безнең мәктәптә дә, Күлеким урта мәктәбендә дә үзешчән сәнгать бик югары дәрәҗәдә иде. Безнең татар теле укытучысы Луиза апа Аглиевна, аннан соң рус теле укытучылары да безнең белән бик шулай шөгыльләнделәр. Безнең авылда бит инде беләсездер, шагыйрь, бик татар шагыйре Сибгат Хаким туып үскән авыл. Без аның менә беренче без аның музейын оештырдык. Хәзер ул музей инде Татарстанда түгел, Россиядә дә танылган музей. Аннары инде Лена Шагырҗан, Фердинанд Гайсин кебек шагыйрьләр безнең авылда туып үскәннәр. Безнең инде ягыбыз шундый. Иҗат кешеләренә бай, я инде шулда, наверное, тәэсир иткәндер дип уйлыйм. Зур сәхнәгә күтәрелүегез менә кайчан булды? Ничә яшьтә беренче җырлый башладыгыз? 6 классларда укыганда менә биргәнсең син миңа әнием турында җыр, менә беренче сәхнәгә чыгып җырлаган идем инде. Аннары туган авылым җырларын шундый серьезный җырлар җырларга яратам кичкенәдән. Шулар белән сәхнәгә чыктык инде. Булай һәр ел сайын мәктәп, район күләмендә смотр конкурслары оештыралар иде. Мәктәпләр арасында без бик озак, бик шундый яхшы итеп хәстәрләнә идек анда. Җырлый идек, бик. Димәк, халыкчан җырлар сезнең күңелегезгә хуш килә. Әйе, халык миңа якынрак, элеккеге җырлар, ничектер күңелгә якынрак. Бар инде хәзер дә матур җырлар күп. Аларны да башкарам. Менә сез гаиләгез белән әле дә үзешчән сәнгатьтә катнашып киләсез, шулай бит. Менә сезнең балаларыгыз да матур дип җырлыйлармы үзегез кебек? Балаларым, улым зур кызым Дәринә инде алай бик татар телендә бик алай җырлар җырлаган белмим. Ләкин моң бар. Моң белән улымда беләм, ул бик ялчан. Сәхнәгә чыгып алай үзенең моңын күрсәтергә ялды. Менә кичкенә кыз 11 класста укый, Сирина инде җырларга ярата. Тик ул медицина минем юлдан китәргә уйлый инде үзе. Быел менә җыябыз инде. Җырлый башлау белән менә күңелләрегездә нинди уйлар туа? Җырлый башлагач, җырның эчтәлегенә, моңына кирип китәсең инде. Булай менә минем җырлау, мондай менә ничектер даже җырчы булырга да хыяллар барлыкка килгән. Медицина университетына кергәч, анда Дом медработников кайырдым мин, анда безнең драм кружок кайырдым. Анда без концертлар белән якын тирә авылларга да йөридек, районнарга да, Арчага, Петречкә барган булды. Анда
Тоже менің тауышқа игътибар итүчеләр булды инде, әйтүчеләр булды. Үкенмәдегезме менә шулай профессиональ сәхнәгә аяк басмавыгызга, җырчы кына сайрамавыгызга? Юк, алай үкенмәдем. Җыр күңелдә булган кеше инде ул теге сәхнәдә генә түгел. Өйдә даже кухняда да җырлап йөрисең инде. Җырлау инде ул тормыштан алма, тормыштан чыга, күңелдән чыга. Кешенең нинди халәттә кеше күңеле. Шуннан чыга инде. Алга таба да без сезгә иҗади уңышлар теләп калабыз. Һәм инде бүгенге тапшыруыгызга килгәнегез өчен рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Шундый матур тапшыруыгыз дәвамлы булсын. Сезгә иҗат уңышлар телим. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, инде хәзер әйдәгез әле Дилбәр ханымның матур итеп моңлы җырлавын ишетеп үтик. Баян партиясын Илшат Аглиуллин алып бара. Мин исә сезнең белән саубулашам.